Hayırlı irte Tataristan Devlet Televizyonunun yoңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Ания Гыбадуллина. Горбунов исемендәге Казан авиация заводында Ту-214 самолетларын җитештерү өчен истәмә куәтләр барлыкка килә. Төзелешне башлау тантанасында Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннеханов катнашты. Җитештерү программасы үсешенә бәйле рәвештә заводта озын үлчәмле детальләр җитештерү өчен механик эшкәртү үзәге һәм Ту-214 очкычларын агрегат һәм кысынгы этапта җыю өчен яңа корпус төзеләчәк. Бу урыннарда символик рәвештә беренче баганалар кагу тантанасы узды. Бүген 10 ноябрьдә Россия Федерациясы Ички эшләр органнары хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Бәйрәм белән Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин катлады. Татарстан Республикасы хөкүмәте һәм шәхсән үз исеменнән сезне һөнәри бәйрәмегез Россия Федерациясы Ички эшләр органнары хезмәткәрләре көне белән котлый. Бүген җәмгыять сезгә югары таләпләр куя. Нәкъ менә сез хакимиятне, канунны, гаделлекне гәүдәләндерәсез. Татарстан Республикасы буенча Ички эшләр министрлыгы алдында күләмле дәүләт бурычлары тора. Алар минемчә сыйфатлы һәм үз вакытында башкарылачак. Сезнең һәр кайсыгыз өчен хукук тәртибен һәм законлыкны яклау эш кенә түгел, тормыш рәвешедә. Сезгә һәм гаиләләрегезгә нык сәламәтлек, бәхет һәм иминлек телим диелгән котлауда. Татарстанның Югары Ыслан районы кызы халыкара яшь ашчылар бәйгесенең җиңүчесе булды. Юнус Әхмәтҗанов исемендәге әлеге ярыш Татарстан Республикасы рәисе ярдәме белән Казанда 6-нчы тапкыр үткәрелә. Җиңүчеләрне бүләкләү Бәшир Рәмиев исемендәге IT паркта булып узды. Казан Россиянең аш-су башкаласы. Шулай булга карамастан илебездә оста ашчыларга кытлык сизелә. Профессия повара. Biz aşçı һөнәренең дәрәҗәсен күтәрергә тырышабыз. Кешенең сәламәтлеге өчен иң мөһим нәрсәләр дәвалаучы табиб һәм тукландыручы аш-су остасы. Без ашчыларыбызның тәмле пешерүен телибез. Финалга 420 ашчыдан 8 генә уталган. Шуларның икесе Казахстаннан. Мне очень было приятно здесь участвовать. Спасибо уважаемым шефам за крутую обратную связь. Для меня это очень важно. Два человека. Бу конкурста Казахстаннан күп кенә тәҗрибәле ашчыларыбыз катнашкан иде. Финалга Алма-Ата уку йортында укучы студентыбыз һәм Астана шәһәреннән баш ашчы үтте. Мондый ярышларны без үзебездә яратып үткәрәбез. Хөкемдарлар 500-гә якын ашчы тәкъдим иткән ризыклар арасыннан иң-иңнәрен сайлап алуы кыен булды ди. Первый турнир появился в 2000 году, поэтому я в нем вообще участвовал. Беренче ярыш 2007 елда уздырылган иде. Мин анда үзем дә катнаштым. Без бу конкурсны бик яратабыз. Җиңүчене сайлап алу чыннан да авыр иде. Без ризыкның 50% тышкы кыйммәтенә карыйбыз. 50% тәменә. Без бу бәйге аша җирле халыкның ризыкларын популярлаштырырга тырышабыз. Конкурсның максаты әниябиләребезнең ничек пешергәнен искә төшерү. Рәисебез Рөстәм Миннеханов әлеге ярыш республика өчен мөһим. Яшь белгечләрнең сәләтләрен ачу өчен шартлар тудыра ди. В ресторане может работать только по своей технологической карте. Да, у него нет... Әлеге бәйгедә катнашу ашчылар өчен бик зур үсеш баскычы. Биредә аларны күрәләр, рестораннардан эш тәкъдим итәләр. Бәйгенең җиңүчесе Югары Ыслан районы Рус Макулавында туып үскән Зилә Әзмөхәмәтова булды. Аңа Мәскәү кулинария мәктәбендә бушлай уку бүләк ителде. Барлык 8 финалистка иң яхшы рестораннарда тәҗрибә туплау мөмкинлеге бирелә. Миләүшә Альфанова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Медицинада билим бирү технологияләрен Казандагы төбәкара клиник диагностика үзәге табиблары тәкъдим итә. Бүген анда нейрохирурглар өчен курс тәмамлана, белгечләрне баш миендәге шишне бетерү буенча уникаль алымнарга өйрәтәләр. Хирург өстәлендә гипофиз шише диагнозы куелган пациент. Аңа биоматериаллар кулланып операция ясыйлар. Төбәкара клиник диагностика үзәге хирургларының осталыгын бөтен Россия табиблары күзәтә. Мы могли... Biz bu операцияны ясау өчен ординаторларны әзерлибез. Алар операция алдыннан барысын да белеп торырга тиешләр. Әле 10 ел элек бу операция турында сүз дә була алмый иде. Пациентларга инвалидлык бирделәр. Хәзер исә елына йөзләгән операция ясыйлар. Раньше для того, чтобы подойти к этой опухоли... Элек бу шишне алу өчен тәнне берничә җирдән кисәргә туры килә иде. Борын аша кирип операция ясау имгәнүләрне киметә. Операциядан соң атна 10 көннән кеше тернәкләнә. Россия хирургларының авторлык методикасы буенча 3000 табиб өйрәтелә. Шулай итеп, Идел буенда бердән-бер әзерлек үзәгендә белем бирү технологияларын чит илләрнекен үзебезнекенә алыштыралар.
Мы готовим подготовку специалистов. Без бик күп профильләр буенча, әйтик, кардиохирурглар, нейрохирурглар, терлекләндерү буенча белгечләр әзерлибез. Әлеге идеяны 3 ел элек тәкъдим итәләр. Татарстанның инвестиция венчур фонды да хуплый. Проект Татарстан Республикасы өчен 50 иң яхшы инновация идеясе конкурсында җиңде. Шулай ук 2 миллион сум күләмендә финанс ярдәме бирелде. Киләчәктә мондый курсларны даими рәвештә ясау, шулай ук Россия югары уку йортлары студентларын чакыру планлаштырыла. Алия Галиуллина, Диана Дасаева, Ринат Сәхипгәрәев, Татарстан яңалыклары. Сәламәтлек саклау өлкәсендә алдынгы мәгълүмати технологияләрне куллану турында Владимир Путин булай диде. Башка төп өстенлекләр арасында махсуслаштырылган һәм югары технологияле ярдәм күрсәтү өчен мөмкинлекләрне үстерү, медицина белгечләрен әзерләү дәрәҗәсен күтәрү, шулай ук алдынгы мәгълүмати технологияләрне шул исәптән табибларга диагнозлар куярга ярдәм итүче, документларны тутыру вакытын кыскартучы цифрлы мөмкинлекләрне тагын да киңрәк куллану, диде Россия президенты. Республикабызның Соба районында Татарстанның атказанган түзүчесе Фәрхәт Әхлиуллин улы Нәбиуллин истәлегенә ачык көрәш турниры узды. Ярышта Соба, Теләче, Балташ, Мамадыш, Биектау районнарыннан 130-дан артык көрәшче бил сынашты. Соба районы төзелеш тармагы үсешенә зур өлеш керткән, күп биналар салдырган, ремонт төзекләндерү эшләрен башкарган, шул ук вакытта татар көрәшен үстерүгә күп көчен биргән шәхесләрнең берсе Фәргать Нәбиуллин. Аның истәлегенә икенче мәртәбә уздырылучы ачык турнирда 130-дан артык яшүсмер катнашты. Көрәш малайларны кичкенәдән үзенә җәлеп итә торган спорт төре. Ярышка килүчеләрнең күбесе бик кичкенәдән көрәшәм инде диләр горурланып. Теләче районы Олы Мәтәскә авылыннан Инсаф Ибәтуллина шундыйлардан бөтен ярышларда да катнашырга вакыт җиткереп булмый, ләкин укуда да, көрәштә дә сынатмаска тырыша. Кайда нинди көрәш бар, барсына да барырга тырышабыз. Турнирның ачылышында Соба районы башлыгы Рәис Миңнеханов катнашты. Фәргать Әхлиулла улы турындагы истәлекләрен яңартты. Кайда гына булмасын, бу мөмкиндә начар фикер калмаган, беркемдә дә. О бит үзем булганда сиңа әйтмәскә мөмкиннәр. Әкше инде бу бәхил булганнан соң бу дөнья белән истәлеген инде елы кеннән-кен аның үсеш кенә бара. Инде менә бундагы көрәшә торган җегетләребезгә дә аларга да киләчәктә тормышларында көрәштә җиңеп, тормышта җиңеп, көрәшеп яшәргә язсын иде. Фәрхәт Әхлиулла улын ихтирам итеп элек бергә эшләгән хезмәттәшләре, дуслары килгән иде. Фәрхәт Нәбиуллинның тормыш иптәше Люция ханым, уллары Илнас, Илнар, әтиләр истәлегенә турнир оештырырга ярдәм итүчеләргә, әтиләрен хөрмәт итеп килүчеләргә рәхмәт сүзләре җиткерделәр. Гомумән безнең тормышта спортның булуын таләп итә. Чөнки спорт ул кешене рухи яктан ныгыта, тән ягыннан ныгыта. Фәргать Нәбиуллинның татарча көрәшкә битараф булмавына аптырысы юк. Ул үзе дә көрәшчеләре белән дан тоткан югары Шытсу авылында туып үсә. Спорт ярышлары календарендә әлеге турнирның дәвамлы булуына ышаныч зур. Безнең Соба районы көрәшчеләре дигән китабыбыз да чыкты. Менә ул китапта да инде Соба районы Шытсу көрәшчеләре аерым сөйләнеп китә алар турында. Барысы да җиңүгә омтылып, матур көрәш күрсәтергә тырышты. Көрәштә җиңгән яшүсмерләр тормышта да һәрвакыт җиңүчеләр сафында булырга омтыла. Татарстан Республикасының атказанган төзүчесе Фәргать Әхлиулла улы Нәбиуллин истәлегенә үткәрелгән татарча көрәш буенча турнирда әле күп яшүсмерләр өчен зур җиңүләргә юл башы булыр. Эльза Әхмәтҗанова, Гөлназ Вахитова, Ирек Султанов, Татарстан яңалыклары, Соба районы. Түбән Камалыларны намаз уку курсларына чакыралар. Программаны Түбән Кама мөхтәсибәте төзегән. Тәҗрибәле мөгаллимнәр вәгъдә итүенчә 5 дәрес эчендә намаз укырга өйрәнеп була. Уңайлык өчен курсларга интернет аша язылырга була һәм укулар ял көннәрендә генә үткәрелә. Беренче дәрес кайчанга билгеләнгән? Алдагы язмада. 5 дәрес эчендә намаз укырга өйрәнү. Түбән Кама үзәк мәчетендә махсус курслар башланачак. 7 еллык тәҗрибә күрсәткәнчә шәһәрдәшләр гыйлем алырга теләп йөри. 8нче сезонга сез дә кушыла аласыз. Дәресләрне тәҗрибәле укытучылар алып барачак. Ничә яшьләргә җиткәнче без Коръән китабының мәгънәсен аңламыйбыз. Кайчан ишеткән сүзләрне генә кабатлап йөрибез, ниндидер дугалар кабатлап йөрибез, әмма кайберләребез өйдә намаз укыйбыз, ләкин йөрәктә тынычлык үсен өчен иң беренче кирәк менә шу Коръәнне үзең ачып укып, аңлап яшәргә.
Хәзер курсларга язылырга теләүчеләрдән гаризалар кабул ителә. Әйтергә кирәк, исламда беренче адым ясаучылар өчен барлык кирәк-яраклар әзерләнгән. Блокнот, каләм, рәсемле намаз уку тәртибе китабы, бары тик теләк кенә кирәк. Кемдер сорар, ничексең инде 5 кенә көндә намаз укырга өйрәнергә була. Менә шунда килгәч, укый башлагач кешеләр күрәләр, аңлыйлар, намазның катлаулы гыйбадәт түгел икәнлеген. Анда ятларга кирәк дугалар да аларны бер биткә сыйдырып була. Аның хәрәкәтләре намазда булганда бар, кабатланып кына баралар. Түбән Камалар уңайлыгы өчен курсларга интернет ашада язылырга була. Моның өчен Мөхтәсибат НК сайтына кирип, гариза тутырырга кирәк. Белешмәләр өчен телефон номеры да шунда язылган. Беренче дәрес 18 ноябрьгә билгеләнгән. Укулар ял көнендә үткәреләчәк, иртәнге 9-дан көндезге 12-гә кадәр. Гөлия Нигъматуллина, Рафаэль Ракыйпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Бүген сүз шушы көннәрдә 96 яшен тутырган Татарстан радиосы турында барыр. Студия кунаклары Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Әсхәт Хисмәтов, Татарстан радиосы журналисты Раил Сәдриев. Бүгенге чыгарылышыбыз шушының белән тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләр. Бүгенге конкурсантыбыз Яшел Үзән шәһәреннән күп балалы әни Илмира ханым Нуруллина. Ул безгә гаиләдә балаларга татар телен сеңдереп, өйрәтеп үстерү турындагы бик актуаль вәгазен яздырып җибәргән. Әссәлату вәссәламу галя сәйидина Мухаммадин ва галя алихи ва асхабихи әҗмәгин. Хөрмәтле дин кардәшләрем, беребез өчен дә сер түгел. Милләтебезне саклап калуда ислам диненең дә, татар теленең дә бер үк дәрәҗәдә роле зур. Без татар мөселманнар буларак балаларыбызга дини, милли рухта тәрбия бирергә тырышырга тиешбез. Үзебезнең балаларыбызны бездән башка кем тәрбияләр? Әлбәттә, беренче чиратта бала тәрбияләү әти һәм әни өстендә бит. Ана ул гаиләнең терәге һәм әти кеше дә гаиләдә шулай ук тәрбияче кеше. Шуңа күрә гаиләдә башланган тәрбия ул бала өчен киләчәктә зур бәхетләр ачу чыганагы. Тел галимнәре, психологлар раславынча, туган телне белмәгән балалар тормышта бераз югалып калалар. Алар башка телләрне дә начар өйрәнәләр һәм хәтта башка фәннәрне дә авырак үзләштерәләр. Шуңа күрә кечкенәдән үк балаларыбызга туган телне өйрәтсәк иде, алар белән туган телебездә сөйләшсәк иде. Татар халык мәкальләре дә туган телебезне яратуга инде. Тел белемнең ачкычы, акылның баскычы. Иң татлы тел туган тел, анам сөйләп торган тел. Сүз бер көнлек, тел гомерлек, тел күңел көзгесе. Ана теле бер булыр. Кызганычка каршы, туган телнең актуальлеге көннән-көн кими бара. Мәктәпләрдә дә, балалар бакчаларында да туган тел сәгатьләре киметелде. Ләкин шуңарда карамастан, без гаиләдә, мәчетләрдә балаларыбызга шушы туган телебезне өйрәтсәк иде, тырышсак иде. Чөнки бөтен киләчәк балалар кулында. Балалар һәр чак әти-әниләреннән үрнәк алып үсәләр. Біз нинди диндә булсак, балаларыбыз да шул диндә булыр. Біз ничек сөйләшсәк, балаларыбыз да шулай сөйләшер. Вәгазымны йомгаклап әйткәндә, сезгә мөрәҗәгать итәм, хөрмәтле дин кардәшләрем. Әйдәгез әле бергәләп балаларыбызга дин нигезләрен, туган телне өйрәтик. Без өйрәтмәсәк, аларга аны кем өйрәтер? Балаларыбыз шын татар мөселман балалары дигән зур исемгә лаек булып үссеннәр иде. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дин телне, тел динне саклый. Телебездән һәм динебездән аерылмасак иде дигән теләктә бүгенгә сау буллашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.